Безнең республика бүген дә зур вакыйгалар шаукымында яши. Татарстанда Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган тантаналар дәвам итә. Бүген аның икенче көне иде. Әлегә юбилей федераль дәрәҗәдә үткәрелә. Казан саммит, Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышы, башкалада яңа мәчеткә нигез ташы салу, Россиянең дин әһелләре форумы. Бу бүгенгә билгеләнгән вакыйгаларның кайберләре генә. Әлеге чараларда катнашу өчен республикага берничә мең кунак килде. Исәнмесез, сез Татарстан хәбәрләре белән танышасыз. Студиядә Илгиз Шәкуров. Бүген Казанда узган вакыйгаларның иң мөһиме Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең пленар утырышы иде. Аны 2014 елдан президент Владимир Путин кушуы буенча Рөстәм Миңнеханов җитәкли. Төркем 2006 елда булдырылды. Ул чакта Минтимер Шәймиев белән Евгений Примаков аның рәистәшләре була. Стратегик күзаллау төркеменең максаты Россия белән ислам илләре арасындагы мөнәсәбәтләрне якынайту. 2015 елда төркемнең Мәскәүдәге утырышын яңартылган форматта үткәрделәр, ә бер елдан ул Казанда узды. Хәзер әлеге оешма составына 28 илдән 56 кеше керә, дәүләт вәкилләре, җәмәгать эшлеклеләре, дин әһелләре, фән һәм бизнес даирәсе. Соңгы тапкыр Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең утырышы Сауд Гарәбстанының Җиддә шәһәрендә узган була. Мөселман дәүләтләре белән хезмәттәшлек Россиянең тышкы сәясәт мәсьәләләрендә өстенлекле юнәлеш булып тора. Ислам дөньясы көнбатыш басымына бирелмичә, безнең ил белән мөнәсәбәтләрне үстерүгә омтыла. Бу хакта бүген Казан ратушасында узган Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең утырышында белдерделәр. Анда 30 илдән килгән кунаклар, Россиянең хөкүмәт һәм дин әһелләре катнаша. Гөлнас Сайфетдинова репортажы. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Уважаемые дамы и господа, дорогие друзья, кадерле дуслар. Барлык катнашучыларны күренекле дәүләт дин җәмәгать эшлеклеләрен Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең рәисе Рөстәм Миңнеханов сәламли. Соңгы утырыш Сауд Гарәбстанында узган иде. Рөстәм Миңнеханов корольлек белән эшлекле һәм дустана мөнәсәбәтләр урнашуын әйтә. Мы признатели хранителю двух святынь, его величеству королю Сальману бин Абдель-Азизу Аль-Сауду, а также всем саудовским коллегам за гостеприимство и создание прекрасных условий для работы. Бүгенге сөйләшүнең темасы этно-мәдәни күптөрлелекне саклауда Россия тәҗрибәсе. Хәзерге вазгыятьтә аеруча актуаль яңгырый, чөнки дөньяда дистә еллар дәвамында булдырылган халыкара институтлар таркала, мөнәсәбәтләр үзгәрә ди катнашучылар. Сегодня западные страны находятся в жесткой конфронтации к России. Применяются беспрецедентные санкции. Широко продвигаемая Западом толерантность оказалась направленной только для своего внутреннего круга. Коллективный Запад пытается навязать свои ценности, подчинить себе тех, кто мыслит иначе. Мы признательны большинству стран мусульманского и арабского мира за то, что они не поддались давлению и по-прежнему нацелены на развитие сотрудничества с нашей страной. Ислам илләре белән хезмәттәшлек Россиянең тышкы сәясәтендә өстенлекле юнәлеш булып кала. Сегодня весь мусульманский мир не отвернулся от России. То есть, несмотря на специальную военную операцию, все наши отношения поддерживаются. Бүген мөселман дөньясы Россиядан йөз чөйрмәде. Хәрби операциягә карамастан барлык мөнәсәбәтләр диярлек гамәлдә кала. Илчеләр, танылган сәясәтчеләр, мәдәният, дин әһелләре барысы да бүгенге чарага килде. Алар безгә теләктәшлеген белдерә. Бу бик мөһим. Воспитание нашей молодежи. Киләсе елга Россия президенты Владимир Путинның Малайзиягә сәфәре һәм Россиянең ислам конференциясе оешмасына күзәтүче буларак керүе турында игълан итүенә 20 ел була. Бу адым ил өчен әһәмиятле иде, ди Минтимер Шәймиев. Нам удалось установить деловые связи с организацией исламской конференции. Сейчас это организация исламского сотрудничества, при содействии которой представители стран-членов этой авторитетной международной организации узнали о существовании Татарстана, северных мусульман, об исламе. Это понятие от нас идет «ислам на снегу». Как я это всегда и подтверждаю, это уникальное явление на земном шаре. Тогда мы почувствовали себя частью исламского мира и в то же время связывающим звеном между Россией и исламским миром.
Минтимир Шәймиев әйткәнчә, республика сәясәтенең асылында мәдәният һәм конфессияләр арасында татулыкны, милләт-ара тотрыклылыкны саклау тора. Ул бу елларда башкарылган зур эшләргә тукталды. Кул Шәриф, Благовещение соборы, Казан Изгана иконасы соборы, Изге Болгар һәм Зия утрау шәһәрчеге торгызыла, Адымнар мәктәпләре төзелә. Элек 23 мәчет булса, хәзер алар 1000 арта. Миллионы мусульман проживают в нашей стране. Россиядә миллионлаган мөселман бар. Исламда булучыларның 40% Идел буе федераль округында яши. Иң күп милләтле округларның берсе. Һәм бүгенге чара юктан гына монда үтми. Татарстан исламны үстерүгә зур өлеш керткән төбәк. Ул беренче урында, икенчедә Башкортстан. Мероприятие проводится здесь. Башкортстан башлыгы үзләрендә ислам үсеше турында сөйләде. Монда бүген 2 миллион тирәсе мөселман яши. Дружба народов России. Наше единение. Безнең бердәмлек тарихның айрыша авыр вакытларында күренә һәм безгә ныклык өсти. Без бергә барлык сынауларны да узалачакбыз һәм ватаныбыз алга барачак, үсештә булачак. Самые непростые испытания. Республикада башкарылган эшләр һәм бу бәйрәм тантаналары илнең бөтен төбәкләрендә мөселманнар тормышында уңай чагылыш табачак ди дини лидерлар. Рустаму Нургалиевичу Минниханову. Рөстәм Миңнехановка Башкортстан, Төньяк Кавказ республикалары һәм башка төбәк җитәкчеләренә зур рәхмәт җиткерәсем килә. Алар рухи яңарышка теләктәшлек итүче күпчелек проектларны тормышка ашыруда ярдәм итәләр, бердәмлекне саклауда өлеш кертәләр. Мы благодарны всем федеральным и региональным органам государственной власти, в особенности нашему дорогому, почтеннейшему, любимейшему Аксакалу Минтимиру Шәрифовичу Шәймиеву. Сближению России и исламского мира. Россия һәм ислам дөньясы якынаюга күбесенчә халык дипломатиясе булышлык итте. Бүген Россия мөселманнарына мөселман илләрендә Россия җитәкчелеге дә хөрмәт белән карый. Төрле дин вәкилләренең бергә тату яшәү үрнәге Татарстан тәҗрибәсе белән чит ил вәкилләре дә кызыксына. Саммитта яңгыраган фикерләр мәдәни-рухи багланышларында икътисад өлкәсендәге хезмәттәшлекне дә күздә тута. Гөлнас Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Россия ислам дөньясы стратегик күз аллау төркеме утырышыннан соң чит ил һәм Россия кунаклары үз фикерләре белән уртаклашты. Татарстан төрле мәдәниятләрнең үзара дус тату яшәү үрнәге. Әйтик, Кремльдә мәчет һәм чиркәү янәшә урнашкан. Безнең илдә дә шундый мәдәни дуслык һәм үзара аңлашу булуын телим. وأنها قضية أساسية لتحقيق الأمن والاستقرار والازدهار لأي مجتمع. Татарстанның бүгенгесе шуны күрсәтә. Бердә Россия цивилизациясе белән тыгыз элемтәдә булган татар ислам цивилизациясе оешкан. Одновременно в тесной связи с российской цивилизацией. Татарстан için çok önemli. Бүгенге утырыштан соң безнең арадагы элемтәләр тагын да ныгыр дип ышанам. Бу җыелышның күп милләтләр үзара тату яшәгән Татарстанда узуы дус яшәргә һәм нәтиҗәле эшләргә мөмкин булуга дәлил. Киләчәктә үзебездә уздырылачак утырышларда геостратегик мәсьәләләргә зур игътибар бирәчәкбез. Россия һәм ислам дөньясының алга таба ни рәвешле берләшеп, төрле юнәлешләрдә уртак эшчәнлек алып бара алуы турында уйланачакбыз. Бүгенге көннең чын мәгънәсендә тантаналы һәм тарихи вакыйгасы. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан Казанда Җәмигъ мәчете төзеләчәк урынга истәлек ташы куелды. Аны Казан су елгасының уң як ярындагы мәйданга меңләгән кунак каршында һәм миллионлаган телетомашачылар күз алдында урнаштырдылар. Бу тантананы безнең телеканал турыдан-туры эфирда күрсәтте. Яңа мәчет республикадагы иң зур Аллаһ йорты булачак. 10 000 кеше сыйдырышлык ибадәтханәне көзен төзи башларлар дип көтелә. Allahu Akbar Allah. Җәмигъ мәчете төзеләчәк урынга, ягъни элеккеге Кырлай паркына халык төшкә кадәр үк җыела башлады. Меңләгән мөселман намазлыклар алып, махсус ясалган мәйданчыкка үтә. Тарихи вакыйга мәчет урнашачак урында намаз укудан башланды. Аны Татарстан мөфтие алып бара. Ва ма ташауна илля ан яша Аллаһ. Казанның Җәмигъ мәчетен төзү Ирак бабаларыбызның диненә, безнең тугрылыкны, хак юлда яшәү теләгән күрсәтә. Һичшиксез, мәчетне салу эшенә бөтен халык кушылыр. Шулай булса, иншааллаһ, тиздән аның ачылу тантанасына да
җыелырбыз әле. Тарихи вакыйгада бөтен Россия татар дин әһелләре форумы делегатлары, республиканың мөселман өммәте казанлылар катнаша. Намаздан соң ук истәлек ташын ачу тантанасы башланды. Мәчет төзү 1100 еллыкны федераль дәрәҗәдә билгеләп үтүнең төп чараларының берсе. Марат Хуснуллин һәркемне шушы бәйрәм белән котлады. Хайрлы кен, хөрмәтле дуслар. В 922 году предки татар сделали исторический выбор, присоединившись к одной из мировых религий, к исламу. Это послужило мощным импульсом для их культурного, экономического и политического развития. Мы встречаемся в непростых условиях внешнеполитического давления, но единство наших граждан, общие нравственные идеалы, закрепленные в религиозных писаниях, и сегодня объединяют наше общество. Президент страны Владимир Владимирович Путин не раз отмечал, что мусульмане России всегда с уважением относятся к традициям и обычаям предков, сохраняет твердую приверженность высоким идеалам патриотизма и справедливости. Рөстәм Миңнеханов исә үз чыгышында мәчет төзүнең татар халкы өчен һәр вакыт мөһим вакыйга булуын, кайчакта тарихның хәлиткеч чорларына туры килүен билгеләп узды. Бездәге мәчетләрнең халык акчасына төзелүен әйтте. Җәмигъ мәчете дә искәрмә булмаячак. В нашей истории есть несколько примеров, когда строительство мечетей знаменовало поворотные моменты в жизни татарского народа. В 1767 году Екатерина II, татары ее говорят Эби Патша, бабушка-старица, дала разрешение на строительство каменной мечети в городе Казань. Сегодня это старейшая действующая мечеть в нашем городе носит имя выдающегося татарского ученого Шигабуддина Маржани. Кадрлы дуслар, Аллаһ Тәгалә дугаларыгызны, яңа мәчет төзүгә ихлас ниятләрегезне кабул итсен. Халкыбызның дине ныгысын, Аллаһка тапшырып, эшне башлап бирәбез. Хәйрия эше белән игелек фонды шөгыльләнәчәк. Теләге булган һәркем изге эшкә үз өлешен кертә ала. Җәмигъ мәчете төзелешенең мөселман өммәте өчен әһәмиятен дин әһелләре дә билгеләп узды. Тимер булдык. Какшамаз булдык. Катнашык, дуслашык, bütün dünya biznики, Аллаһныкы булсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллах. Elhamdülillah tüzübüz, meşitlerimizin sanı artkandan arta. Hem kileşekte de Cenab-ı Hak Subhanahu ve Teala halkımızga imanın nığıtı için, iman nurun tağında arttırı için hilelleri, ayları, anan kalkıp tıratırgan meşitlerimizni tüzerge, anda balalarımız, unuklarımızın unukları gıbadetke kilirge nasip eylesin. Meşitlerimiz tüzülgen sayın. Bizning din galimlerimiz aytgan kibik, Allah subhanahu wa taala köklerini yıldızlar bilen bizegen şekilli jir yezin üzerine gıbadet kılatırgan yurtlar bilen bizer digen. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illa. Истәлек ташына 4 телдә татарча, русча, гарәпчә һәм инглизчә җәмигъ мәчетен төзи башлауга багышлана дип язылган. Аны ачу хукукы яшь шәкертләргә тапшырылды. Иксез-чиксез хисләр, шатлык, сөенеч, елгарлык, шундый шатлык белән без шатланып килдек. Намаз укыганда да елап укыдык. Күңелләр күтәренке, татарлар бит хәзер бөтен җирдә җыярга кирәк. Аны кем җыя? Шул мәчетләр җыя. Бер җыела торган, бер намаз укытырган урын ул алакшын кирәк инде. Төзелеп бетсәк, шушы бәйрәмдә дә катнашырбыз, бик шатбыз монда. Менә гаилә белән бергәләшеп килдек. Казанның җәмигъ мәчете республикадагы иң зур Аллаһ йорты булачак. Мәчет бер юлы үз эченә 10 мең кешене сыйдырачак. Хәзерге вакытта аның эскизын ясау өчен халыкара конкурс игълан ителде. Тиздән ул җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителәчәк. Бүген билгеләп үтелгәнчә, Аллаһ йортының архитектурасы татар халкының күп еллык мәдәниятен чагылдырырга тиеш. Җәмигъ мәчете нигезенә Болгардан китерелгән ташлар салыначак. 1100 ел элек ислам дине кабул ителгән урыннан. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Бөтен Россия дин әһелләре форумының пленар утырышы узды. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрына илнең 76 төбәгеннән һәм чит илләрдән 1100 имам җыелды. Быелгы очрашу тарихи дата. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгына багышлана. Диннең үткәне, милләтнең киләчәк роле турында. Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Һәр
Һәр эшне бисмилладан башларга күнеккән дин әһелләре бу утырышны да дуга белән ачты. Залда иң ерак төбәк Сахалиннан да, күрше Мариэлдан да вәкилләр бар. 1100 еллык уңаеннан 1100 катнашучы. Ислам диненең Идел буе халыкларына булган иҗтимагый, мәдәни һәм рухи йогынтысы шул кадәр көчле булганга, берникадәр вакыттан соң инде ислам дине Алтын Урда дәүләтенең мәдәниятенә һәм икътисадысына да яңадан чыгылыш ясый. Әкренләп ислам дине рухи кыйммәтләрне формалаштыра, милли әдәбиятта һәм дини мираста урын ала. Белемгә һәм гыйлемгә омтылыш көчәя, мәдрәсәләр ачыла. Бүген мөселман өммәте илдә милләт-ара тынычлыкны сакларга ярдәм итә дип ассызыклады вице-премьер Марат Хөснүллин. Сегодня мы встречаемся в непростое время. В этих условиях залогом достижения самых высоких целей является единство российского народа. Особая миссия в ее консолидации и укреплении ценностей всегда принадлежала служителям традиционных религий России. Уверен, решения, принятые в рамках сегодняшнего форума, будут способствовать устойчивому развитию российской государственности. Желаю вам успешной и плодотворной работы. Бигзор Ахмесов. Бәйрәм тантаналарын уздыру буенча Федераль оештыру комитеты рәисе Марат Хөснүллинга Рөстәм Миңнеханов рәхмәт белдерде. Дин әһелләренә тел, милли тәрбия, ислам кануннарын халыкка җиткерүдә эшне дәвам итәргә кирәген әйтте. Бергә үзебезнең телебезне, гарифләребезне, безнең динебезне сакларга насип булсын сезнең һәммәгезгә зур рәхмәт. Бер Болгарда ата-бабаларыбыз дәүләт дәрәҗәсендә динне кабул иттеләр. Бу бәйрәм Татарстанга, татарларның бәйрәме түгел, бу бөтен Россия халкының, мөселманнарның бәйрәме. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган чаралар Россиянең башка төбәкләрендә дә узачак. Мәскәүдә халыкара мөселманнар курултайы, Касыйм шәһәрендә Сөембикә ханбикәгә һәйкәл ачу һәм башкалар. Ул Касыйм шәһәрендәге хан мәчетенең реставрациясын башлап җибәрәбез һәм анда ханнар күмелгән 2 тәкияне, 2 мавзолейны да реставрацияга дуалар белән башлап җибәрәчәкбез. 19 йөз башында Казан дөньяда Коръән бастыру буенча иң зур үзәк булып торган. Ул чорда изге китапның Казан басмасы киң таралган. Ул ислам дөньясында беренче басылган Коръән булып санала. Бәйрәм уңаеннан аны яңадан бастырдылар. Махсус шрифт әзерләнде. Казан басмасы шрифты да, Коръәннең яңартылган Казан басмасы да теләгән һәркем электрон рәвештә бушлай күчереп алсын өчен бүгеннән Нәзарәт сайтында урнаштырылды. Рәхим итеп файдаланыгыз. Дин әһелләре форумы Россия хәзрәтләре өчен фикер алышу мәйданы булып тора. Катнашкан хәзрәтләр белән сөйләшәбез, катнашабыз. Үзебез өчен бер яңалыкны үзләп, шул яңалыкны тыңлап, үзебезнең эшендә кулланабыз. Урф гадәте янында, милли янында без бергә булырга тиешлебез. Форумда сөйләшенгәннәр буенча катнашучыларга резолюция проекты тәкъдим ителде. Аның буенча Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүче дин әһелләре телне, милли мирасны саклау һәм яшь буынны ислам традицияләре буенча тәрбияләүне максат итә. Фәйрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Казан басмасының яңартылган нөсхәсен смартфон яисә компьютерга урнаштыру өчен Татарстан Диния нәзарәте сайтына керергә һәм уң яктагы махсус төймәгә басарга кирәк. Казан басмасы 1803 елда башкалада басылган һәм бөтен мөселман дөньясында танылу алган изге китап. Аның үзенә генә хас шрифты була. Татарларга гына хас мәкам белән бәйтләр башкаралар, мөнәҗәт әйтәләр һәм Коръән укыйлар. Бүген Казанның Мәрҗани мәчете каршындагы мәйданда Илаһи моң төбәк-ара конкурс фестивале узды. Финалга йөзләп катнашучы чыккан. Аларның иң өлкәненә 92, иң кечкенәсенә 5 яшь. Мөнәҗәтләрне үзләре язучылар да бар. Быел конкурсның географиясе дә киң. Татарстаннан гына түгел, Идел, Урал, Себер, Кавказдан да килүчеләр бар. Татар халкының гореф-гадәтләрен, телен, динен һәм мәдәниятен яктырткан фестивальдән Инзилә Хөсәйнова репортажы. Башкала үзәгендә азан яңгырый. Казанның Мәрҗани мәчете каршындагы мәйданга Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган Илаһи моң фестиваль конкурсы җиңүчеләре җыелган. 300-дән артык катнашучы арасыннан 100 финалга чыга. Безнең 3 номинация: берсе мөнәҗәтләр һәм бәйтләр, икенчесе көйләп китап уку, кисеп башлар, бәдавамлар, Кыса Юсуф һәм башкасы. Өченчесе татар макамы белән Коръән уку традициясе. Тел, моң татар халкының бигрәк тә бу
һәм хәтер. Менә эш әйбер. Менә шушы эш әйбер дин белән, кеше белән дә сугарылса, милләт яши. Я кудрәтле Раббым Аллаһ, ла илаһа илляллаһ. Фестивальнең иң өлкән катнашучысына 82 яшь, ул Буа районының Яңа Тиншәле авылыннан. Мөнәҗәтләрне үзе язып, үзе башкара. Кайгылы, борчулы вакытларымда Аллаһка мөрәҗәгать итеп, күңелемә тынычлык табам ди ул. Бу ислам динен кабул итү турында, балаларны ислам динендә тәрбияләү турында, үлгәннәрнең каберен, исәннәрнең кадерен белеп яшәргә чакыру бу. Бу Мәскәүнең шатлык фольклор ансамбле. Мөнәҗәтләрне 2005 елдан бирле башкаралар. Төркемнәрендә олылар да, балалар да бар. Иң кечкенәсенә 5 яшь. Бу тәрбия дип атала, ни өчен рухияттан тәрбияләр ала. Мин аларга аңлатам. Монда күпчелек кайсылары инде русча сөйләшәләр, мин аларга аңлатам. Биредә бүген бәйетләр башкаралар, мөнәҗәт, азан әйтәләр, Коръән укыйлар. Бу күңел ачу бәйрәме түгел, рухи кыйммәтләрне кадерләргә өйрәтүче, тәрбияви әһәмияткә ия булган зур чара ди дин әһелләре. Мөнәҗәтләр, бәйетләрне дә бит, анда илаһи сүзләр бит инде ул. Аны матур гына тизеп, матур, шулык бишек киләре булсын. Күңел генә күтәрү түгел, бу бит рухи тәрбиядә. Әдәп, ахлак, безнең гурuf гаетләребез. Бу чара быел 6-нчы тапкыр уздырыла. Ул Кырымда үткәрелеп килгән Сөембикә варислары фестивален дәвам итә ди оештыручылар. Гала-концерт иртәгә Болгарда узачак. Инзилә Хөсәенова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Төркия президенты Рәҗәп Тайип Эрдоган Казан саммитта катнашучыларга мөрәҗәгать юллады. Без Россия һәм Татарстандагы мөселман кардәшләребезгә Россия Федерациясе белән мөнәсәбәтләрне ныгытуда төп ярдәмчеләр итеп карыйбыз. Дөньяның кайсы җирендә яшәсәк тә безнең йөрәкләр бер булып тибә. Ышануларыбыз, кыйблабыз, азан һәм изге китапларыбыз бер. Дөньядагы фаҗигаләргә мөселманнар битараф кала алмый. Сезгә дә, безгә дә кагылган кайгылы вакыйгалар халыкара системаның глобаль сынауларга, беренче чиратта гаделсезлеккә каршы тора алырлык карарлар кабул итә алмавын күрсәтте. Безнең бурыч мәрхәмәт, шәфкать, юмартлык, тынычлык, тигез хокуклык һәм гаделлек кыйммәтләренә тугры булып калу. Кайсы гына дин тарафдары булуына карамастан һәркемгә тигез карау. Әгәр дә моны эшли алсак, безгә якты һәм бәхетле киләчәк насыйп булачак диелә Төркия президенты мөрәҗәгатендә. Бүген Рөстәм Миңнеханов Фәләстиннең Хеврон провинциясе губернаторы Джибрин Ильяс Абед Әл-Бәкри белән очрашты. Ул Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышында катнашу өчен килгән. Җитәкчеләр Россия белән Фәләстин арасындагы ике як өчен дә отышлы мөнәсәбәтләрне ныгыту турында сөйләште. Татарстанда бу эштә актив катнашырга әзер ди Рөстәм Миңнеханов. Ул нефть эшкәртү, нефть химиясе, энергетика, машина һәм автомобиль төзелеше, мәгълүмати технологияләр, медицина, авыл хуҗалыгы тармакларында уртак эшчәнлек алып бару өчен мөмкинлекләр зур булуы турында сөйләде. Хәзерге вакытта Казан белән Хеврон провинциясе арасында хезмәттәшлек турындагы килешү бар. Сегодня мы обмениваемся письмами, телеграммами по праздникам государственным, религиозным. Такой контакт очень теплый, и он идет. Рөстәм Миңнеханов Кыргызстан Республикасының Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Гөлнара Клара Самат белән дә очрашты. Ул президентка достук, ягъни дуслык орденын тапшыра. Рөстәм Миңнеханов кунакка Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган тантаналарда катнашуы өчен рәхмәт белдерде. Рөстәм Миңнеханов шулай ук Казахстанның мәдәният һәм спорт министры Даурен Абаевны кабул итте. Россия-Казахстан хезмәттәшлеге нигезендә Татарстан белән Казахстанның мәдәни мөнәсәбәтләрен ныгыту турында сөйләштеләр. Рөстәм Миңнеханов әйткәнчә, безне дин, тарихның, телнең һәм мәдәниятның охшашлыгы берләштерә. Казахстан Татарстан өчен төп чит ил партнерларының берсе. Ике арадагы сәүдә-икътисад, фәнни-техник һәм мәдәни хезмәттәшлек турында килешү 1996 елда ук төзелгән. Аны тормышка ашыруның яңа планы да әзерләнә.
Рөстәм Миңнеханов бүген Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең яшь дипломатлары форумында тәкъдим ителгән проектлар белән дә танышты. Россия, Пакистан, Кыргызстаннан килгән яшь эшмәкәрләр үз стартапларын күрсәтә. Казан 7нче мәртәбә Ислам хезмәттәшлеге илләрендәге яшьләр өчен стартап башкала булып тора. Монда очрашуларда 50 илдән 1000-нән артык кеше катнашкан. Җәлеп ителгән инвестицияләр күләме $2 миллион артып китә. Быел төп максат бүгенге базар шартларына туры килә торган 50 стартап проектка ярдәм итү. Тарихта беренче мәртәбә кайбер проектларны тормышка ашыруда Татарстанның инвестиция венчур фонды булышачак. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Безнең чыгарылышлардагы репортажларны һәм яңалыкларны телеканалның ВКонтактедагы сәхифәсендә һәм Телеграм каналында, шулай ук Рутубта карый аласыз. Ислам динен рәсми кабул итүгә багышланган ут, яктылык һәм нурлардан торган тамашаны Казан Кремле диварларында бүген һәм иртәгә дә күрсәтәчәкләр. Кичке 8-дән төнге 1-гә кадәр шушындый могҗизаны күзәтергә мөмкин. Исән-имин булыйк. Мини-мисс Татарстан 2022. Финал 21 мая в Филармонии. Начало в 16:00. Телефон 29 010 29. Подробности на сайте kassir.ru. Возрастное ограничение 0+. Кайгырту ул күңелле мәшәкатьләр һәм сөенечле борчылулар кадерле кешеләр хакына. Алтын кертеме Акбарс банкта 14%-ка кадәр. Кадерләп саклыйбыз. Дорогие друзья, процедура списания долгов введена специально, чтобы облегчить бремя должника. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Сегодня время трансформации экономики. Какую роль играет индустрия халяль? Узнайте на Международном экономическом саммите «Россия. Исламский мир. Казань саммит». Каждый день саммита – это тысячи новых халяльных продуктов и товаров, сотни контактов, открывающих бизнесу новые возможности и создающих рабочие места, десятки международных сделок для всеобщего блага наших стран. До встречи на Казань саммите с 19 по 21 мая. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Үзенчәлекле размерлар буенча кухня гарнитурасы яки шкаф купе. Данил Майстер сезнең һәр теләгегезне исәпкә алачак. Май азагына кадәр үлчәргә килү бушлай 260-766 телефоны буенча язылыгыз. Җөмһүриятебездә циклон хөкем сөрә, һава торышында үзгәрешләр көтелми. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулазына Әлмәттә алмашынучан болытлы һава, яңгыр явачак, 7 градус җылым. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада сүрән көн температура 8 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида яңгырлы 9 градуска кадәр җылым. Төньяк көнбатыштан Арча-Кукмара, Балтачта явым-төшемнәре җылылык 8 градус. Көньяк көнбатышта Булгарбай, Чүпрәледә болытлы, яңгыр температура 9 градус. Чистай, Нурлатма, Мазышта шулай ук яңгыр явачак 8 градус җылым. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый.
Доктор Оска умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Оска килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Мәркәзебез Казанда болытлы көн яңгыр яучак. Температура көндез нибары 8-10 градус жылы. Җил төньяктан уртача тизлектә яңгыр вакытында көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 72%, җирнең магнит кырытыныш. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр.